Кардәшем, бер хәҗәтсез кайчак телне шундый бозып сөйлисең. Ил колагын хурлап, халкыңның рухын рәнҗетәмен димисең. Мескенләнмә, бакый гомер килгән тел байлыгын итмә кадерсез. Бер уйласаң, илаһи бит, изге кеше әйткән аваз һәрбер сүз. Һич мәртәбә түгел туган телдә җиң очына карап сөйләшү. Көчле, горур сөйләш, кирәк икән хаким телләр торсын көнләшеп. Иренмә син, туган, туган телнең асыл байлыкларын ачарга. Без ваемсыз булсак, чит-ят сүзләр хәзинәңне әзер басарга. Ана телен ватып бозып сөйләп, кешелегең генә төшә бит. Карама тел, яман чир булып, яңа буыннарга күчә бит. Күп телләрне белү яхшы шөгыль. Туган телең үги калмаса, җанын салып әйткән әткәң сүзең синең аша балаң аңласа. Мәгълүм, дөнья көтү, заман өчен файдалырак телләр бары да. Тик шунысы хак, фәкать туган телдә иман иңә кеше җанына. Киләчәкнең башы бүгенгедә нинди шатлык картлык көнендә. Оныкларың сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә.